Әни синең ярдәмең кирәк. Синең яклавың кирәк менә беренче июнь көнне менә. Син минем балам бит. Әйе. Бәйрамов инде карт. Тәки яшьләр чәермәкче була, килешми үзенә ди. Нишләп карт булсын син инде кызым? Анда мин дә карт булам син карт булгач. Бөтенләй дә карт дип әйтәгез. Бала бит әле мин, диме? Минем төпчегем бит ул. Ва, нинди юк сүз сөйләшеп утыралар инде булар иртәннән бирле. Тәрбия дигәнне белмиләр ахры дигән. Кемдер Мин яза. көн сайын радио тыңлыйм, андый сүзләр ишеткәнем юк. Булмас. Андый нәрсәләр юк. Булат рецепты буенча тыкмачлы ботка пешердем. Тәмсез булды дигән. Мин вообще пешерәм андый бер. Мин нәрсә тәмле пешерәм әле? Ой, син хашламаны тәмле пешерәсең. Пылауны тәмле пешерәсең. Уханы шундый тәмле итеп пешерәсең. Олды рәхмәт әни. Рәхмәт. Улым, мин якламасам кем яклар инде синне? Ярый.